أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحبه أجمعين. Assalamu alaikum va rahmatullohi va barakatuhu. Намаз турында башлыйбыз иншаллах. Монда хадислар килә Мухаммад пәйгамбер саллаллаху Расул әмри исламы. Мухаммад пәйгамбер саллаллаху ислам исламның башы дие. Ягъни әмернең башы ислам. Ва гумудуху салат, аның асылы намаз диде. Ягъни ислам диненең асылы ул намаз була. Шулай Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва хафизу аля салавати ва салатил вуста ва куму лиллаһи қанитин." Намазларны саклагыз ди, бигрәк тә намазны саклагыз ди, урта намазны. Монда Аллаһ Тәгалә искә төшерә намазларны һәм бигрәк тә урта намазны. Уртанчы намаз, монда галимнар әйтәләр, ул икенче намаз дип инде. Аллаһ Тәгалә булай да куша бөтен намазларны үз вакытында укырга. Но нишләпсен аерым басым ясый икенче намазына. Монда аңлатма берсе биргәне, мәсәлән, иртәнге намаз. Анда матый торган әйбер нәрсә юк инде. Торасың, укыйсың, йокыдан торып инде. Андары илә намазы, обед вакыты, эштән туктыйсың. Акшам намазы эштән соң инде, ястү намазы йокы алдыннан. Икенде намазы самый эш вакытына туры килә. Шуңар карамастан эш вакытына туры килсә дә, бик каты сез эш белән шөгыльләнсәгез дә, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, барыбер намазны вакытында укыгыз ди. Шушы эш сәбәпле намазны онытмагыз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Вакытында намазны укыгыз ди. Андары монда хадислар килә, Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейхи әйтте: "Ас-сала ва ма малакат әйманукум." Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейхи әйтте, үлер алдыннан соңгы васият әйткәндә, менә үлер алдыннан кеше васият әйтә. Мәсәлән, әти буламы, әни буламы, улы менә шуны эшлә дип. Шушы васиятне без бик каты игътибарга алабыз. Ул бик мөһим була, без аны үтәргә тырышабыз. Бу Аллаһ Тәгаләнең илчесе, бу Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям, бу гади кеше генә түгел. Аңар Аллаһ Тәгаләдән хәбәр постоянно иңеп торды. Ул ике дөньяны да, ягъни аңар хәбәр килде, ягъни теге дөнья турында да Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям белде. Аллаһ Тәгалә аңар хәбәр бирде теге дөнья турында. Ул хатта кабердә дә күрде газапларны. Ул тамукны да күрде, ул җәннәтне дә күрде. Шуның өчен соңгы васияте аның булды намаз дип. Намазга игътибар бирегез, намазны вакытына укыгыз дип. Шундый Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям безгә васият итеп калдырган. Аллаһ Тәгалә Куръан Кәримдә әйтә: "Алиф лам мим, заликал китабу ла райба фиһи худал лил муттақин." Алиф лам мим, бу китапта бер нинди шик юк ди, бу туры юл булып тора Аллаһтан куркучылар өчен. Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтә, кем Аллаһ Тәгаләдән курка, Куръани Кәрим ул була туры юл, юлны күрсәтүче. Безнең телдә әйтмешле инструкция по использованию души дип атала инде бу. Телефонны сатып алабыз, аның бар үзенең инструкциясе. Телевизорны сатып алабыз, аның бар үзенең инструкциясе. Машинаны сатып алабыз, анда инде 92-95 бензин салырга дигән, соляра салмаска дигән. Кайбер машиналар соляра белән йөриләр, анда бензин салмаска дигән инде. Шушы инструкция буенча йөрибез, әгәр дә аны бозсак, без машинаны ватабыз. Или 220 вольт 380-га, анда ярамый, мәсәлән, 380-га тыксак, ул вакытта ватабыз. Шулай Аллаһ Тәгалә дә безгә үзенең инструкциясын җибәрде, безнең теге җанның инструкциясы. Шушы буенча яшәгез ди, ике дөньяда да бәхетле булырсыз ди. Кем шушы буенча яши, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Муттақиннар, муттақин, кем Аллаһ Тәгаләдән курка." Кем Аллаһ Тәгаләдән курыкмый, ул Куръан буенча яшәмий. Ул аны Куръанны инструкция итеп тотмый. Кайбер кешеләр уйлый, Куръан бер изге китап дип, ул анда полкада ята дип, ул мине бәла казан саклый дип, җиннәрдән саклый дип. Бу тоже дөрес уй түгел. Ул китап ул. Китапның файдасы шул вакытта гына була, кайчан ул син аны укыйсың һәм тормышта кулланасың. Уйлап карагыз, мәсәлән, Уголовный кодекс ята икән китап булып.
Просто китап булып тора икән ул. Нинди файда бар анда, әгәр дә шушы уголовный кодекс буенча конституция или дәүләттә кулланмыйлар икән аны? Ни өчен ул кирәк? Чтобы кулланыр өчен. Коръәндә ни өчен кирәк ул? Чтобы тормышны шушы буенча яшәр өчен инде. Коръән ул теге изге китап, ул әлбәттә ул изге китап. Ул анда полкада ятарга тиеш түгел. Без аны укып, шушы Коръән буенча яшәргә тиеш. Шул вакытта гына Аллаһ Тәгаләнең ярдәме була. Шул вакытта гына кеше адашмас. Әлләдин ю'минуна бил гайби, кайсылары иман китерделәр дие, яшерен нәрсәләргә ди. Ва юқимуна салата, кайсылары намаз укыйлар ди. Ва мимма разакнахум юнфикун, һәм без аларга ризык биргәннән ди, алар шуннан садака бирәләр ди. Менә монда Аль-Бакара сүрәсендә 3-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: кайсылары иман китерделәр яшерен нәрсәләргә. Яшерен нәрсә ул? Безнең күз күрми торган әйберләр. Мәсәлән, иман дигән төшенчә бар. Аллаһка ышану, ул яшерен. Аннары фәрештәләргә ышану, ул яшерен. Аннары Аллаһ Тәгалә ингән китапларына ышану. Без аны Коръәнне күрәбез, башка китапларны күрмибез, ул да яшеренгән. Аннары без ышанабыз пәйгамбәрләргә, без ышанабыз кыямәт көне язмышка. Шулай кыямәт көне дә яшерен әйбер, без аны күзенә күрмәгән аны. Аннары җәннәт белән җәһәннәм яшерен әйбер, безне аның күзебез күрмәгән. Аллаһ Тәгалә әйтә, кайсылары шандылар ди шушы яшерен нәрсәләргә. Аллаһка, кыямәт көнгә, җәннәткә, җәһәннәмгә. Аннары намаз укыйлар ди. Һәм садакалар бирәләр ди. Монда аңлатма бирә, монда автор әйтә. Карагыз ди, монда Аллаһ Тәгалә искәрмә кыла ди. Искәрмә кыла. Нәрсәдән искәрмә кыла? Кайсылары намаз укыйлар? Һәм аларның намаз укучыларының әхлаклары яхшы була. Һәм алар начарлыклардан тыелалар. Ни сәбәпле шулай? Чөнки алар Аллаһка ышандылар һәм кыямәт көне ышандылар. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, намаз укыгыз ди, намаз ул гынахлардан саклый ди. Кеше намаз укый, гынахлардан саклана, кем намаз укымый, гынахлардан сакланмый. Ул хараммы, ул хәләлме, ул аңа барыбер. Кем намаз укый, аның тақвалыгы арта, аның Аллаһтан курку хисе арта. Ул Аллаһтан курка башлый. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, иннал инсана хулика халуга. Дөреслекдә кеше дие, баракка килгән дие, сабырсыз. Кеше сабырсыз. Аллаһ Тәгалә кешенең табигатын аңлата монда. Идә массаху шарру жазуга. Кашан аңар авырлык бәла каза ирешә икән дие, ул беспокоиться итә ди, кайгыра ди. Шулай бит. Как бәла каза ирешә кешегә, ул беспокоиться итә. Вайда массахул хайру мануга. Кашан аңар хәйрлелек ирешә ди, байлык ирешәме, ул саран була ди. Илля al-musallun, Аллаһ Тәгалә әйтә, искәрмә китерә, илля дә мәгәр намаз укучылардан башка ди. Әлләдин хум галя салатихим даимун, кайсылары намазларны даими рәвештә укыйлар ди. Карагыз, Аллаһ Тәгалә шушы аятта кешенең табигатын аңлата. Кешегә бәгелә каза килгәч, нәрсә итә? Беспокойный, кайгыра башлый, нишәргә белми, кая барырга белми. Кайчан аңар хәйлелек ирешә ди, байлык ирешә, ул саран була ди. Но моңар керми ди намаз укучылар ди. Намаз укучылар алай түгел ди. Кайсылары намаз укучылар, кайсылары даими рәвештә намаз укыйлар ди. Булай гына түгел, постоянно намаз укыйлар. Менә аларга бәла каза килгәч, аларның кайгылары андай түгел. Ул белә Аллаһ Тәгалә моны бирде, Аллаһ Тәгалә моны алды. Аның кайгысы уже кими. Андый дәрәҗәдә түгел. Аллаһ Тәгалә байлык бирә икән, ул белә моны Аллаһ Тәгалә бирде, моның өлешен чыгара кирәк. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ул өлешен чыгара. Хәтта садака биргәндә дә карагыз, Гайша радиллаһу анха, Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу хатыны бер ниндидер садака биргәндә истә түгел инде. Аны ислемай майлап бирә иде.
Ана сорыйлар, нишләп син аны исламай белән бирәсен? Ник син белмисеңме, мин кемгә аны бирәм? Мин бит Аллаһка аны бирәм ди. Аллаһка биргәндә самый матур рәвештә бирә кирәк ди. Ягъни да без мискин факирга бирәбез садаканы. Но без аны бирәбез Аллаһка беренче. Шуның өчен галимнар әйтәләр, садака бирү дие, ул мискингә түгел ди беренче кирәк, ул байга кирәк ди. Менә бу садака биреп байга кирәк икән ул. Байга ни өчен кирәк? Аны белән ул әҗерен ала, савабын ала. Шуның белән ул җимакка керә иншаллаһ. Иң беренче байга кирәк икән садака бирү, мискингә түгел. يا رب بولدس سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.